Казанда Татарстан Республикасының элеккеге мәгълүмат һәм матбугат министры Шамил Хамматов белән хушлашу чарасы булды. Татмедиа бинасында узган соңгы юлга озату мәрәсименнән хәбәрчеләребез язмасы. Вафат булырына 2 атна гына элек Шамил Хамматов журналистларның 21-нче съездында катнашты, хәтта янәшә утырдык. Ул әле сүз көченә ышануын белдереп, дөрес итеп кулланганда максатыңа ирешергә һич шиксез ярдәм итә дип киңәшләр бирә иде. Нәкъ шул хакта хушлашу мәрәсимен алып барган Татарстан журналистлар берлеге рәисе Илшат Әминов та искәртте. Шамил әбей ул Татарстан журналистикасына, татар журналистикасына зур өлеш керткән кеше. Һәм аны biz шундый зур итеп дәлиллибез, чөнки ул татар халкы өчен, республика өчен, безнең киләчәгебез өчен, дәүләт өчен, татар дәүләте өчен күп көч куйган кеше. Римма Ратникова Шамил Хамматовның әтисе турында хәтерне саклавын аерым билгеләп үтте. Мөхтәрәм җәмәгать, барыгызның да тирән кайгыбызны уртаклашам. Зур югалту барыбыз өчен. Илдә масштаблы үзгәрешләр чорында нәкъ менә Шамил Хамматов республика гаммәви чараларын яңарту процессына җитәкчелек итә. Шамил Шамсиевич бик ярдәм итә иде газетларга. Ул аның белән бөтен район газетлары бик якыннан, бик нәтиҗәле эшләде. Ул һәр редакторны кабул итеп, бернинди приемныйда утыртмыйча, аларга нинди сораулар булса, һәр вакыт җавап биреп, һәр вакыт ярдәм итәргә тырышып эшли торган кеше. Шамил Хамматов әти-әнисе янында яңа татар бистәсе зиратында җирләнде. Мөршидә Җихан, Ирек Хәмидуллин, Татарстан яңалыклары.